Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Барлык яшьләр үзәкләре тиешле хәлгә китерелгән һәм заманчалаштырылган, һәм шоуларны тагын күңелле яңалыклар көтә. Нинди? Ул айык акыл белән фикерли, хәтере бик яхшы, оптимизм хисен югалтмый һәм һаман да кроссвордлар шише. Бик ватан сугышы ветеранына 103 яшь тулды. Соңгы көннәрдә ягулык салу станцияләрендә ажиотаж күзәтелә. Айрым АЗСларга ягулык китерү күләме арттырылган, әмма бу киеренкелекне киметмәгән. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов логистика мәсьәләләрен тикшерергә кушты дип хәбәр итте Татарстан Республикасы рәисе матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова. Бүгенге көндә ягулык җитештерүчеләр паникадан туган ихтыяҗ турында әйтә. Элек бер ягулык салу станциясе тәүлегенә 15 тонна ягулык сатса, хәзер шул күләмне 6 сәгатьтә алып бетерәләр. Сәбәбе ягулыкны күпләп сатып алу диелә хәбәрдә. Ягулык салу станцияләрендә бензинны канистраларга агызуны тыю гамәлдә, ләкин барысы да бу кагыйдәне үтәми. Нәтиҗәдә километрлы чиратлар һәм ясалма дефицит барлыкка килә. Халыкка бензинны ихтыяҗ булганда гына салырга һәм паникага бирелмәскә киңәш итәләр. Шолда барлык яшьләр үзәкләре тиешле хәлгә китерелде һәм заманчалаштырылды. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Шушы көннәрдә капиталь ремонтка мохтаҗ соңгы объект заман яшьләр үзәге ачылды. Ләкин үзгәрешләр моның белән генә бетми. Шолы халкын тагын да яңалыклар көтә. Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев киңәшмә вакытында билгеләп үткәнчә, яшьләр үзәкләре генә түгел, яшүсмерләр клубларына да капиталь ремонт ясалган. Алары барысы да тиешле хәлгә китерелгән, кадрлар һәм заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән. Засучив рукава, эти объекты должны быть использованы. 24/7, как сегодня говорят. Эти объекты можно и нужно использовать для детей и подростков. Самая современная материальная база, милости просим, все вопросы в этой части сняты. Надо то, что привели в порядок, использовать в интересах самих же молодых людей. Моннан тыш Наил Мәгъдиев белдергәнчә, яшүсмерләр үзәкләре яңа микрорайоннарда да кирәк. Да, существующие мы отремонтировали, но микрорайоны новые строятся, и в этих микрорайонах должны быть места, где подростки, дети, молодые люди могли бы заниматься любимым делом. Поэтому эта история не заканчивается, история продолжается. Мэр башкарма комитетка һәм район башлыкларына шәһәрнең яңа микрорайоннарында яшүсмерләр клублары төзергә кушты. Сүз 65-нче, 69-нче һәм Мәләкәс Аръягы микрорайоны турында бара. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңадан үз гәүдәләре белән идарә итәргә өйрәнәләр. Сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында СВО катнашучыларына зур игътибар бирелә. Дәвалануга һәм тернәкләндерүгә сугышчылар үзләре дә, аларның туганнары да исәп тота ала. Медицина ярдәмен алар 2022 елдан алалар һәм бу вакыт эчендә йөзләгән пациент чын мәгънәсендә яңадан аякка баскан, бармакларын һәм кулларын кыймылдата башлаган. Пациентның юлы нәрсәдән башлана һәм заманча җиһазлар актив тормышка кайтарга ничек ярдәм итә? Алдагы минутларда сөйләрбез. Реабилитация узучылар арасында пуля кушаматлы махсус хәрби операция ветераны да бар. Алгысызлыкта ул 2022 елдан бирле булган. 2 ел узгач мина шартлаткыч җәрәхәте ала. Ир сүзләренчә, алар Свиридова, Михайловка авылына кергәннәр, сугышчан биремнәр үтәгәннәр. Шартлау булган чакта разведка мәгълүматлары җыйганнар. Шуннан соң төрле медицина учреждениеләрендә тернәкләнә. Ә хәзер медицина ярдәмен шулдагы сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында күрсәтәләр. Все врачи, все есть. Вот разминаю руки, массаж, физиолечение. Все остальные смежные доктора все как бы это, дают консультацию. Я вот раньше ходил с палочкой, сейчас уже без палочки хожу. И в принципе идет на улучшение. Ну, не так быстро, как хотелось бы, конечно, но
как говорится, лиха беда начала. Бу амбулатор тернеклендирүү бүлеге монда хәрәкәтләнү сәләтен кайтаралар, авырту синдромын бетерәләр, гәүдә белән яңадан идарә итәргә өйрәтәләр. Сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында хәтта логистиканы да үзгәрткәннәр. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен безнең поликлиникада һәрберсенә аерым карап, аерым ярдәм күрсәтелә. Сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында дәвалауның уңай нәтиҗәсен Решик кушаматлы СВО ветераны да күрә. Ул сөйләгәнчә, алган мина шартлау ярасы аркасында аның иң башы авырта, кулын көч-хәл белән күтәрә ала. Выполняли боевую задачу, заходили на закреп и FPV-дрон в спину ударил. Рука, да, чуть-чуть еще не работает, в шее осколок, потому что разминаю руку, массажи делают, психолог работает там, получаю все необходимое лечение. Результат есть, рука лучше стала работать, все. Табиблар арсеналында туқымаларны күзәнәк дәрәҗәсендә торгызу процессын башлап җибәрүче өр-яңа физиотерапия аппаратлары, сугышчан хәрәкәтләр ветераннары дәвалану һәм тернәкләндерү физиотерапия, иглорефлексиротерапия кабинетларында ЛФК залында алалар. Отделение амбулаторной реабилитации – это современное специализированное отделение, которое оказывает медицинскую помощь участникам боевых действий. Это после минно-взрывных ранений, после контузий, после огнестрельных ранений, после последствий боевой травмы. Махсус хәрби операция ветераннары ярдәм комплексы рәвештә күрсәтәләр, дәвалану һәм тернәкләндерү вакыты җәрәхәткә бәйле. Шулай итеп, кемгәдер 10 көн җитә, кемгәдер сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасына берничә атна дәвамында килергә кирәк. Ярдәм озак һәм актив тормыш милли проекты буенча күрсәтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген Бөек Ватан сугышы ветеранына 103 яшь тулды. Олы яшьтә булуына карамастан Гөлсем Шәйдуллина аек акыл белән фикерле һәм хәтере дә бик яхшы. Оптимизм хисен югалтмаган. Әлегә кадәр намаз укый һәм кроссвордлар шишә. Чалы яңалыклары белән кызыксына, күп вакыйгаларны хәтерли. Аны туган көне белән котларга туганнары, якыннары һәм Комсомол районы администрациясе башлыгы, шулай ук безнең төшерү төркемендә килде. Аның озын гомерле булуының сире нәрсәдә? Бу хакта хәбәрчебез белде. Туган көнегез белән котлыйм сезне. Рәхмәт, сәлек салып, телим сезгә. Гөлсем Шәйдуллина һәр кунакны елмаеп һәм ачык йөз белән каршы ала, ә бит аңа 103 ел эчендә күпне кичерергә туры килгән. Шулай итеп, ул әтисеннән дә, әнисеннән дә мәхрүм калган. Аларның 7 баласы була. Бөек Ватан сугышы башланганда Гөлсем Сәмигулла кызы яшүсмер була. Авылда аңа башка кешеләр белән бергә окоп казырга да, ачлык кичерергә дә туры килгән. Әмма тормышта романтика да аз булмаган. Әни миңа сөйләде, сугыш вакытында бик авыр иде, ди. Шуның хәтлек кеше бик авыр хәлдә яши иде, ач иделәр. Бик авыр, ашарга әйбер юк иде, ди. Киемнәр юк. Балалар все-таки тырышалар иде мәктәпкә килүгә, мин дә тырышайым дип белем бирергә, ди. Ләлә Сәрвәтдинова хәтта әтисенең шигырьләре язылган китап, әнисе Гөлсем Шәйдуллинаның тагын 2 җыентыгын чыгарган. 1945 елда ул Бөек Ватан сугышы ветеранына кияүгә чыга. Ул вакытта җиңел булмаган. Мин жарап әйтә, Гөлсем нанымдай, бултыралы ди, безнең ди, ризыкны ашап каралы ди. Хәзер утырган утырдым, авызымнан төшмә бу ризык. Алар икән, нәндидер травалардан пешергәннәр булдыка, ашап булмады. Шушылай итеп, бер сүз дә әйтмичә, ачуланмыйча да булардан чыгып киттем. Бер өстәл артында 4 буын утыра иде. Гөлсем Шәйдуллинаның 5 оныгы һәм 6 оныкчыгы бар. Аның сүзләренә караганда, менә 15 ел инде аңа олы кызы Ләлә Сәрвәрдинова карый. Оныгының кызы да карый. Ул аңа бик күп файдалы киңәшләр бирә. Я ей очень горжусь. Несмотря на свой возраст, она продолжает писать различные стихи, произведения, выпускает их в газету. Гөлсем Шәйдуллина үзенең бәйрәмен туганнары һәм якыннары арасында билгеләп үтә. Аны котларга Комсомол районы администрациясе башлыгы да килгән иде. Для нас, безусловно, это и радость, и честь, и гордость, что ветераны наши живы, потому что они рассказывают очень многое. Когда ты, безусловно, читаешь в книжках историю
как это было, и когда вживую слышишь, это совсем другие вещи. Комсомол районында 170 бейік ватан сугыш ветераны яши булар, фронтовиклар да, тыл хезмәтчәннәре дә, сугыш балалары да һәм башкалар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А. 24 июля в 19:00 ресторан «Кинза» встречает гостей. Суперзвезда 90-х, невероятная Альфина Азгамова, восходящие звезды Хаят и Руслан Кераметдинов. Приходи на концерт сам, подари билет родителям, устрой незабываемый выходной в ресторане «Кинза».